Исәнмесез турыдан туры эфирда Татарстан хәбәрләре студияда Айгөл Бәдретдинова бүген программада. Ярдан ярга боз аша. Татарстанда боз кишүләре ачыла. Аларны илгешә күреп кайтты. -20 градус салкын булганда да 2 сәгать урамда торалар. Монда хәзер автобус көтеп торганым да юк. Җәяү чыгамда китәм. Ни өчен Бөгелмә халкы җәяү йөрергә мәҗбүр? Филүзә Хәмидуллина ачыклык кертте. Гәүдә төз, буйлары озын, тәртипләре бик яхшы булырга тиеш. Честь мин бик куандым, чөнки ул самый элитный войскосында. Элитлы гаскәрдә хезмәт итәчәк Татарстан егетләре белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Сагынып кеттек ел буе. Бүгенге көндә уртача бәя шәһәр тирәләрендә ул 2000-нән алып 7000 сумга кадәр булырга мөмкин. Татарстанда яңа ел алдыннан нинди чыршылар сатыла һәм аларны ничек сайларга? Рания Абдрахманова күрсәтер. Халыкны бушлай дарулар белән тәэмин итәр өчен Татарстанга тагын 81 миллион сум акча бүлеп бирелә. Аларны коронавирустан өйдә генә дәваланучылар өчен тотачаклар. Россия премьер-министры Михаил Мишустин шундый карар имзалады һәм әлеге программаны киләсе елның апреленә кадәр озайтты. Моңа кадәр дару алу өчен республикага 146 миллион сум бирелгән иде. Правительство уже выделяло субъектам Российской Федерации. Россия хөкүмәте кирәкле дарулар алыр өчен төбәкләргә 5 миллиард сумнан артык акча бүлеп биргән иде инде. Тагын 2 миллиард 800 миллион сум җибәрәчәкбез. Федераль акчалар коронавирус юктырган 354 меңнән артык кешегә бушлай дару алырга мөмкинлек бирәчәк. Нужными лекарствами еще не менее 350 тысяч человек. Өйдә дәваланучы ковидлы пациентлар барлык кирәкле даруларны алырга тиеш, диде Михаил Мишустин һәм төбәк җитәкчеләренә бу мәсьәләне җитди контрольгә алырга кушты. Хөкүмәт башлыгы уздырган җыелышта төбәкләрдәге санитар-эпидемиологик хәл белән дә таныштылар. Татарстан 100 мең кешегә туры килгән авыручылар саны буенча аз күрсәткечләр белән бара. Отмечается стабилизация. Көндәлек саннарны карасак, яңа коронавирус инфекциясе белән хәл тотрыклана. Узган атнада 100 мең кешегә 18 авыру туры килә иде. Тик күрсәткечләр төрле төбәктә төрлечә. Әйтик, Татарстанда 100 мең кешегә 2-3 авыручы, ә Санкт-Петербургта 100 мең кешегә 70 авыручы. От 2,5 в Республике Татарстан до 70 в городе Санкт-Петербурге. Татарстанда коронавирустан 2 кеше үлгән, 72 яшьлек хатын-кыз һәм 57 яшьлек ир-ат. Шулай итеп, республикада ковидтан вафат булучылар саны 166-га җитте. Узган тәүлектә республикада 96 кеше коронавирус йоктырган, 17се хастаханәдә, 79 кеше өйдә дәвалана. Казанда 44, Яршалыда 14, Түбән-Камада 7, Әлмәт, Тукай районнарында 4, башка районнарда 1-2 очрак ачыкланган. Россиядә узган тәүлектә 26689 кешегә ковид диагнозы куела. Авыручылар һаманда Мәскәүдә күп, 5418 кеше. Санкт-Петербургта коронавирус электрүчеләр азая төшкән, 3765. Мәскәү өлкәсендә шулай ук инфекция йоктыручылар кими, 1392. Чувашиядә бу күрсәткеч 130, Удмуртиядә 206, ә Башкортстанда 155 кеше чир йоктырган. Татарстан халкын бүген Башкортстанда килеп чыккан янгын тетрәндерде. Узган төндә Ишбулды авылындагы картлар йорты кара күмергә әйләнә. 11 кешенең гомере өзелгән. Коткаручылар ачыклаганча, бинада янгынны кисәтү җайланмалары төзек эшли. Тик төтен чыгу һәм утны сүндерү системалары булмый. Татарстанда социаль хезмәт күрсәтүче дәүләтнеке булмаган 32 учреждение бар. Быел яз көне гадәттән тыш хәлләр министрлыгы белән прокуратура аларны тикшергән иде инде. 22сендә кагыйдә бозу очраклары табыла. 215 мең сумлык штраф салына. Бүген Татарстан прокуроры Илдус Нәфыйков республикадагы барлык махсус учреждениеләрдә янгын куркынычсызлыгы кагыйдәләре үтәлешен кабат тикшерергә боерды. Татарстан прокуроры Илдус Нәфыйков пенсионерлар, ветераннар, аз кырымлылар һәм инвалидлар яшәүче махсус учреждениеләрдә янгын куркынычсызлыгы таләпләре ничек үтәлүне тикшерергә кушты. Шулай ук вәкаләтле органнарның янгыннарны кисәтү өлкәсендәге эшчәнлегенә учреждениеләрнең бюджет тарафыннан ничек финанслауына игътибар биреләчәк. Казанда да узган төн тыныч булмады. Башкалада төрле йортларда яшәүче 4 кеше сирен газы белән агулана. Аларның барысында 7нче шәһәр сырхауханәсенә илткәннәр. Газ казаннары урнаштырылган йортларның вентиляция турбаларында тарту көче түбән, ә тәрәзәләр ябык. Зыян күрү сәбәбе шул булырга мөмкин диләр. Ел башыннан бирле республикада сирен газы белән агулануның 28 очрагы теркәлә. 55 кеше зыян күргән, 5-се үлә. Алар арасында бер бала да бар.
Бүгеннән республика прокуратурасында кайнар линия эшли башлады. Азык-төлеккә бәяләр арту очракларын прокурорларга җиткерергә мөмкин. Шалтыратуларны 15ннән 18 декабрьгә кадәр кабул итәләр. Телефон номерларын сез экраннарда күрәсез. Әлеге мәгълүматларны прокуратура тикшерүләр белән чыккан вакытта файдаланачак. Азык-төлек бәяләрен Татарстанда тикшерә башладылар инде. Прокурорлар Казан белән Чаллыда кибетләргә чыкты. Сатып алучылар аларга үзләре үк иң кыйммәтләнгән товарларны атады. Гәрчә кибет җитәкчелеге моны акция тәмамлану белән аңлатырга тырышса да. Ничек кенә булмасын, нәтиҗә күпчелек кибетләрне тикшереп чыккач кына ясалачак. Кибеткә кергәч, яңа ел кәефе юкка чыга ди сатып алучылар. Чаллы халкы азык-төлек бәяләре буенча үз рейтингын төзегән. Артты диләр. Сахар стал 50 рублей стоить. Шикәр 50 сум тора бит. Җәен 25 сум иде. Көнбагыш майда кыйммәтләнде. К новогоднему празднику. Яңа ел бәйрәме алдыннан бәя гел күтәрелә, ләкин мондый дәрәҗәгә җитми иде. Төп продуктлардан ит, сөт кыйммәтләнде. Прокурорлар Чаллының берничә кибетендә рейд үткәрде. Икмәк, он, шикәр һәм көнбагыш мае бәяләре игътибар үзәгендә. Запросили в ходе проверки. Тикшерү барышында барлык документларны карыйбыз. Аларны бүгенге һәм бу елның октябрь-ноябрь айлары белән чагыштырабыз. Әлеге төр товарларга бәя артканмы? Шунда күренә. Закон нигезендә бәя 30 көн эчендә 30%-ка һәм оннан күбрәк артмаска тиеш. Рейд барышында азык-төлек кенә түгел, башка товар бәяләрен дә тикшерәләр. Прокурорлар исемлегендә 68 төрле товар. Непродовольственный туалет. Көнкүреш товарларының да бәяләре мөһим. Бәдрәф кагазы, теш щеткалары һәм башка кирәк-яраклар. Кибетләрдә бәяләрнең еш алышынып торуын җитәкчелек ташлама булу белән аңлата. Янәсе ул көн саен үзгәреп торырга мөмкин. Бывают незначительные подъемы, то есть на 2-3 рубля. Бәя 2-3 сумга гына артса да безнең сатып алучылар бигрәк тә әбиләр үзгәрешне шунда ук күреп ала. Бәя арту нигезлеме соңрак билгеле була. Прокурорларга 3 айлык барлык документларны тикшерергә туры киләчәк. Рейдка монополия каршы хезмәт белгечләре дә кушыла. Чаллы телевидениесе берлектә Илдар Сафиюллин, Яңа Гасыр каналы. Республикада 41 мең гаилә социаль найм буенча фатир алырга чиратта тора. Бу 115 мең кеше дигән сүз. Мондый торакны кулланылышка бирү өчен аерым йортлар төзелми. Шуңа да чиратта торучылар саны кимеми. Әйтик, 2018 елда Казанда социаль найм буенча нибары 20 гаилә фатирлы була, исемлектә 19 мең кеше. Бу мәсьәлә бүген Дәүләт Советының торак сәясәте һәм инфраструктура үсеше буенча комитеты утырышында күтәрелде. Республикада социаль найм өчен фонд булдырылмаган, төзүчеләр бу проектта катнашуның файдасын күрми. Әлеге мәсьәләне федераль дәрәҗәдә хәл итү кирәк диләр. Надо начать с бесплатной приватизации. Бушлай хосусылаштыру мәсьәләсен хәл итүдән башларга кирәк. Аннан соң инде бу сорауны эконом торак төзү буенча программа булдыру күзлегеннән карау мөһим. Бу айрым йортлар, бәлки айрым микрорайоннар булыр. Закон нигезендә булырга тиеш айрым йортлар соцнаим өчен, но моны айрым төзергә кирәк. Кем акчасына төзибез моны? Моны төзергә кирәк закон буенча муниципаль берәмлекләрнең хисабына төзергә кирәк. Урамда 20 градус салкын, алар 2 сәгать тукталышта автобус көтә. Бөгелмәдә быел җәмәгать транспорты мәсьәләсе кискенләшкән. ПТП маршруттагы автобуслар санын киметә. Алар моны билет бәясе түбән булып, акча кермәү белән аңлата. Шәһәр җитәкчелеге лизингка өстәмә техника алырга киңәш итә. Тик бу проблеманы хәл итәрме? Мәсьәләгә Филүзә Хәмидуллина ачыклык кертте. Мин хәзер драмтеатр тукталышында басып торам. Һәм моннан 7 чакрым ераклыкта урнашкан Судва районына барып җитәр өчен 3 сәгать вакыт кирәк. Бу мөмкин түгел дисезме? Бөгелмәдә әнә шулай яшиләр. Биредә ел башыннан берничә рейсны туктатканнар. Һәм салкыннар башлангач бу проблема тагын да кискенләшкән. Автобуслар бик сирәк йөри ди халык. Һәм хәзер үзенең сәламәтлеге өчен курка. Мин 2 сәгать автобус китәм и иду пешком домой. Лилия Низамова балалар сырхауханәсендә эшли. Эшкә вакытында барып җитәр өчен иртәнге 5-тә тора. Автобус бөгелмә йөрмәй, тяжелый сумкалы курка Бик начар. Монда хәзер автобус көтеп торганым да юк. Җәяү чыгамда китәм 70 яшь булса да. Башка микрорайоннарда яшәүчеләрдә дә шундый ук проблема. Минем апа укыта 8-нче школда по станцияда. Рано утром выходит. Либо кто-нибудь по пути коллегалардан аларны нитәләр. Такси белән йөрү кесәгә суга ди халык. Алар да бәяне күтәргәннәр. Подстанцияда җыяу йөрим шунда. Кайбер чакта инде балалар машина белән илтеп куялар, булай җыяу йөрибез әйе. Керем булмаганга автобуслар рейска чыкмый дип аңлатылар безгә ПТПда. Хәзер билет бәясе 18 сум. Соңгы 4 ел эчендә аны бер тапкырда күтәрмәгәннәр. Зыянга эшләмәс өчен кайбер автобусларны ел башыннан маршрутка чыгармыйлар. Там очень маленький пассажир поток.
Аларда пассажирлар саны аз. Мәсәлән, 3-нче автобуста көненә 120 кеше йөри. Билеттан кергән акча хәтта ягулыкка да җитми. Шуңа күрә хәзер шәһәрдә 10 автобус кына йөри, тагын шуның кадәре гаражда тора. Бу пазикларга 50 пассажир сыя, әмма бер рейска шуның кадәр кеше җыелмый диләр. Елда пассажирлар саны 10%-ка кими икән. Район бу хәлне микроавтобуслар сатып алып хәл итмәкче. Вместе с Министерством с тарифным комитетом мы этот вопрос рассматриваем. Без хәзер министрлык һәм тарифлар комитеты белән сөйләшүләр алып барабыз. Монда пандемиядә үз йогынтысын ясады. Пассажирлар саны кимеде. Кыенлыклар булса да без лизинг компаниясе белән фикерләшәбез. Яңа ГАЗ Ford маркалы 10 автобус сатып алырга исәп бар. Бар кыенлык шунда ки автобусларны ПТП сатып алырга тиеш. Әмма юл хакы хәзерге кебек калса, алар моңа риза булыр микән? Яңа алынырга тиешле автобуслар газ ягып эшли. Димәк, ягулык өчен акча кимрәк тотылачак. Экономия һәм автобусларда даими йөриячәк. Тик транспорт оешмасы бу якты киләчәккә әле бик ышанмый. Бәя күтәрмичә килеп чыккан мәсьәләне хәл итеп булмый ди алар. Автобуслары булай да җитәрлек бит. Бөгелмәдән Филүзә Хәмидуллина, Эрик Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Бу көннәрдә Татарстанда боз кишүләре ачыла башлады. Алар республиканың 4 районында Югары Ыслан, Яшелүзән, Мамадыш, Төбән Камада урнашкан. Никадәр озак эшләрләр барысы да һава торышына бәйле. Коткаручылар боз кишүләреннән файдаланганда махсус кагыйдәләрне онытырга ярамый дип кисәтә. Теманы Илгиз Шәкүров дәвам итә. Кар чистартылган, юл билгеләре куелган. Хәзер коткаручылар бозның калынлыгын тикшерә. Кишүне ашарга ярыймы, юкмы, алар хәл итәчәк. На данном участке 35 сантиметров чистого льда. Боз калынлыгы 20 сантиметрдан да ким булмаска тиеш. Димәк, җитәрлек. Идел буйлап машиналар хәрәкәтен башларга ярый. Аракчына Югары Ыслан боз кишүе тәүлек буе эшләячәк. Движение у нас ике ярдан да хәрәкәт бер яклы. 3,5 тоннага кадәр булган машиналарга йөрергә рөхсәт. Юнәлеш буенча таякчыклар куелган, аларга махсус яктырткычлар беркетелде. Көндез дә төнлә дә юл яхшы күренә. Әлеге боз кишүе республикада иң зурысыннан санала. Көненә аның буенча 1000 ярымнан артык машина узар дип планлаштырыла. Җәяүлеләр өчен аерым юллар булдырганнар. Иделнең матурлыгына да сокланырга мөмкин. Иң мөһиме салкыннардан курыкмаска. Бу көннәрдә Шулман елгасындагы боз калынлыгын да тикшерделәр. Монда боз кишүе Соколка һәм Яңа Кама аръягы авылларын тоташтыра. Боз кишүләре машина йөртүчеләр өчен чын яңа ел бүләге, вакыт та, акча да янга кала. Әмма бозда куркынычсызлык кагыйдәләрен дә онытырга ярамый дип кисәтә коткаручылар. Выезд на ледовую переправу, естественно. Боз кишүендә машина тизлеге сәгатенә 20 километрдан артмаска тиеш. Саклык кайышларын ычкындырырга, ишекләрне бикләмәскә кирәк. Туктарга, узышырга ярамый. Гомумән алганда, быел Татарстанда 4 боз кишүе эшләячәк. Яшелүзән, Мамадыш, Югары Ыслан һәм Түбән Кама районнарында. Боз юллары аша никадәр озак йөрергә ярар, һава шартларыннан торачак. Узган кыш җылы булу сәбәпле 3 көн атна эшләгәннәр. Инспекторлар боз калынлыгын атна саен тикшереп торачак. Көннәр җылытып җибәрмәсә, кишүләр аша март аена кадәр йөрергә ярый. Илгиз Шәкүров, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы. Буйлары озын, сәламәтлекләре нык, тәртипләре яхшы. Татарстаннан хәрби хезмәткә чакырылучы 10 егетне Мәскәү Кремленең комендант хезмәтенә алалар. Элиталы гаскәргә эләгү өчен аларны бар яклап тикшергәннәр. Солдатның йөз кыяфәтләре дә килешле булырга тиеш. Көзге чакырылышта Татарстаннан 3000-гә якын егет армиягә китә. Президент полкына азат уйлаучы егетләр белән Илдар Сафиуллин аралашып кайтты. Гәүдә төс, тешләр тигез, көләш йөз. Гомәр Сабиров президент полкында хезмәт итәчәк егетләрнең берсе. Ул Арча районыннан. Медицина көллиятендә бер семестрын төгәлләгәннән соң армиягә китәргә карар кыла. Элиталы гаскәргә алынуын ул спорт белән бәйли. Бу чешская кашмин бик куандым, чөнки ул самый элитный войска санала. Мен волейболдан шөгыльләнәм, ничә а так мондай районда урыннар алайык, республиканская барайык. Вот колледж өчен основывание волейбол. Көзге чакырылышта Мәскәү Кремленең комендант хезмәтенә республикадан 10 егет китә. Аларны бар яклап тикшергәннәр. Тәндә татуировка, яра эзләре ярамый. Нәселдә хөкүмәт үчләренең дә булмавы шарт. Хәрби бурычны элиталы гаскәрдә үтәү күп солдатларның хыялы. Алар Александр бакчасындагы мәңгелек ут янында сакта тора, дәрәҗәле хәрби чараларда катнаша. Бу полкта 2010 елдан бирле 290 татарстанлы хезмәт иткән. Кремль гаскәрләрендә хезмәт итү өчен солдатлар бик җентекле сайлап алу этапларын уза. Монда гәүдәнең төз булуы, физик әзерлек һәм башка бик күп кенә нечкәлекләр бар. Мисал өчен, солдатның буе 175 сантиметрдан да түбән булмаска тиеш.
4 Татарстанлы хәрби фәнни ротага алына. Алар Анападагы Технополиста интеллектуаль система юнәлешендә эшләячәк. Каждый мужчина должен отслужить в армии. Әти-әниләрдә егет кеше хәрби хезмәттә булып кайтырга тиеш дип еш әйтә. Әлмәт инженер институтында укыдым. Белемем армиядә кирәк булачак. Саклану чаралары төгәл үтәлә. 2 мәртәбә тест тапшырганнар. Егетләр хәрби частьләргә аерым вагоннарда барачак. Гадәти пассажирлар белән элемтә булмый. Все идет по плану. Элиталы гаскәргә алынучы егетләргә игътибар аеруча да зур булды. Бер ай алдан офицерлар килде. 20 егет арасыннан 10-сын сайлап алдылар. Сәламәтлек һәм буйсынның матурлыгы кирәк. Әлеге егетләр Казаннан иртәгә китәчәк. Көзге чакырылышта декабрь азагына кадәр Россия хәрби көчләренә Татарстаннан 3000-гә якын егет алына. Илдар Сафиуллин, Вадим Илларионов, Яңа Гасыр каналы. Республикадагы иң зур төзелеш компанияләренең берсе Акташны кем белгенлеккә төшермәкче. Бу хакта тулырак Реальное время интернет газетасында укыгыз. Сез Татарстан хәбәрләре тапшыруының төп чыгарылышын карыйсыз алдагы минутларда. Борынгы татар авылларынан алып Европа дәрәҗәсендәге Кыш бабай резиденцияләренә кадәр. Ярмарка булачак. Анда елкада булачак. Хәзер килгән туристлар биеп йөриләр анда. Бездә Алабугада. Ни өчен туристлар Яңа ел бәйрәменә нәкъ Татарстанны сайлый? Айгөл Бәдретдинова белә. Сагынып кеттек ел буе. Бүгенге көндә уртача бәя шәһәр тирәләрендә ул 2000-дән алып 7000 сумга кадәр булырга мөмкин. Татарстанда Яңа ел алдыннан нинди чыршылар сатыла һәм аларны ничек сайларга? Рания Абдрахманова күрсәтер. Бүген республика министрлыклары һәм район җитәкчеләре белемнәрен арттырды. Аларны Мәскәү өлкәсендә укыттылар. Мәгалимнәр ролендә Соклык банкы экспертлары. Алар нәрсәгә өйрәтә? Татарстан белән банк арасында төзелгән яңа килешү нинди мөмкинлекләр ача? Бу коридорларда бүген үзенчәлекле мохит хөкем сөрә. Соклык банкының корпоратив университетында барда яңа төрле һәм заманча. Төп максат кунаклар һәм онлайн конференцияда катнашучыларны цифрлы платформалардан файдаланырга өйрәтү. Бу белемнәр аларга дәүләт идарәсендә кирәк булачак. Избер говорит, я этой платформой готов поделиться. Татарстанда эшләүче яңа карарлар Соклык банкы платформасында башкарылсын өчен финанс учреждениесе ярдәм күрсәтергә әзер булуын әйтә. Ике арадагы хезмәттәшлекне ныгыту максатыннан бүген Мәскәүдә килешү имзаланды. Документка президент Рөстәм Миңнеханов һәм Соклык банкының идарә рәисе Герман Греф электрон имза куя. Бүгенге чара хезмәттәшлекне ныгытуда тагын бер адым. Ул дәүләт идарәсенең нәтиҗәлелеген арттыру һәм куелган бурычларның үтәлешен контрольдә тоту өчен Татарстанда яңа цифрлы технологиялар һәм автоматлаштырылган системалар кертергә мөмкинлек бирәчәк ди Герман Греф. Ике арадагы уртак проектлар инде шактый. Әйтик, IT белгечләр өчен мәктәпләр шелтәрен җәелдерү. Укырга һәм тагын бер кат укырга. Лекциялар кичкә кадәр бара. Бу атнада алар Казанда дәвам итәчәк. Мәскәү өлкәсеннән Рәмзилә Гафиятуллина, Дина Газалиева, Матвишин Каренко, Марат Закиров, Яңа Гасыр каналы. Пандемия белән бәйле авырлыкларга карамастан республикада электр шелтәрләрен вакытында төзекләндереп торганнар. Нәтиҗәдә җитди өзеклекләр булмый. Шелтәр компаниясе вәкилләре бүген хөкүмәт рәисе Алексей Песошин алдында шулай дип хисап тотты. Җәмгыятьнең директорлар советы утырышы видеоконференция режимында үтә. Быел республика халкына сәгатенә 17,8 миллиард киловатт электр энергиясе җибәрелгән. 306 чакрым электр линияләре сузылган. Кышка да әзерлек белән керәләр. Татарстан яңа елга туристлар кабул итәргә әзерләнә. Кунакханәләрдәге бүлмәләрнең 85% бәйрәмгә дип алып куелган инде. Шулай да туристлар быел элеккедән 30%-ка диярлек кимрәк булачак. Әйтик, чит ил кешеләре бөтенләй килми диярлек. Шикләр ябык. Әмма Мәскәү, Санкт-Петербург кебек шәһәрләрдә шикләүләр кертелү сәбәпле Россия халкы Казанны сайлаячак. Вы встречали Новый год в воздухе? Нет. Казан халыкара аэропортына Мәскәү, Казан маршруты буенча рейс ясаучы самолеты төшеп утырды. Казан аэропортында быел шундый яңа ел мохиты хөкем сөрәчәк. Башка төбәкләрдәге шикләүләр белән бәйле рәвештә республика башкаласына килергә теләүчеләр арткан. Коронавирус куркытмый. Узган елны Казаныбыз яңа ел бәйрәмнәрендә 170 меңнән артык туристны кунак итте. Быел да кимрәк булмас диләр. Казан кунакханәләрендәге бүлмәләрнең 85%-на инде бронь салынган. Мәскәү, Санкт-Петербург, Ленинград өлкәсе, Түбән Новгород, Самара туристларны илнең барлык төбәкләреннән көтәләр. Әгәр дә алар Казан гаилә үзәге янындагы менә шушы чыршы янына гына җыелсалар да, тулы бер Россия картасын тәшкил итәрләр иде. Великолепно украшена столица нашей республики. Казан искиткеч матур итеп бизәлгән, инфраструктура яхшы, барлык туристлык үзәкләре дә эшли. 1-2 гыйнвардан күп кенә яңа ташламалы рейслар да ачылачак. Архангельск, Астрахань, Барнаул, Брянск, Волгоград, Калуга, Липецк, Махачкаладан. В Казани, Татарстан вообще очень красивый город, а люди тут вообще добрые.
Казан һәм Татарстан шундый матур, кешеләре дә итәгатьле, яңа елны әлегә ничек каршылармын белмим, әмма миңа монда бик ошый. Елки пойдете? Конечно, вот красиво, самая красивая елка. Туристларның күпләп килүенә казанлылар каршы да түгел кебек. Сама как бы не планирую. Үзем кеше күп җыелган урынга бармаячакмын, моны яхшы гамәл дип уйламыйм. Әмма саклык чаралары күрелсә, мин туристларга каршы түгел. Без туристларны көтәбез, безнең Казан бик матур. Рәхим итегез, килегез. Юк, курыкмыйбыз. Урамда салкын, коронавирусны бергә җиңәбез. Арчада Кыш бабай резиденциясе Зиядә Раштуа бәйрәме. Пандемия эчке туризмны үстерү өчен менә дигән вакыт. Шисеннән алып 10 гыйнварга кадәр туристларны районнарда көтәләр. Болгар, Алабуга, Чистай, Балык бистәсе, Саба, Кукмара 3000 сум түләп теләгән һәр кайсына 2 көнлек сәфәр кылырга мөмкин. Монда тарихи архитектур һәйкәлләр, музей тыюлыклар буенча экскурсияләрдә, интерактив программада. Ярмарка булачак, анда елка да булачак. Хәзер килгән туристлар биеп йөриләр анда, бездә Алабугада. Отларда да чабып була, анда мылтыктан отырга да була, пейнтбольный клуб. Кызганыч шикләр ябылу сәбәпле быел чит ил туристларын гына күреп булмаячак. Элек алар барлык кунакларның 10%-ын тәшкил иткән. Аның каравы Казанга Свердловск, Мәскәү һәм Киров өлкәсеннән күбрәк килә башлаганнар. Айгөл Бәдретдинова, Марат Зайдуллин, Яңа гасыр каналы. Бүгеннән Казан базарларында Яңа ел бәйрәменең күрке чыршылар сата башладылар. Әлегә урманныкын сайлау мөмкинлеге зур түгел, ә менә ясалмалары күп. Быел интернетта чүлмәктәге чыршыны арендага алып торырга тәкъдим итә башлаганнар. Бәйрәм узгач, алып китәләр дә урманга утырталар. Татарстан халкы чыршыны арендага алырга әзерме? Рания Абдрахманова шул хакта. Вот этот, например, в прошлом году было 1500, 1300, в этом году уже 3000. Вьетнам базарында ясалма чыршыларга бәя быел 2 тапкырга арткан. Мәскәүдән үк кыйммәтләнеп килде диләр. Живой елка тот на рынке не продается. Бу базарда чын чыршы юк, ясалмалар гына. Быел ансында алучы юк. Былтыргы белән чагыштырганда әзрәк. Көнгә 1-2 генә алалар. Монысы Мәскәү базары. Биредә чын чыршы наратлар рәт-рәт булып төзелеп тора. Алучылар гына күренми. Халык ясалмага өстенлек бирә башлаган. Бу елны ясалма елка куйырга, чыршы куйырга тырышам, чөнки балалар кичкене, уенчыклар белән алар уйный, елканы тарта. Мин баштарак чынны аладырым. Хәзер инде искусственный куябыз. Нишләп чын чыршыдан ясалмага күчергә булдык? Сәбәпләрен атагыз. Жалко, потому что кичкене генә елкалар чабып киләләр сатырга инде. Жалкаларны алырга. Остановись, мальчик. Не жалко тебе рубить такую красавицу? Татарстанның урман хуҗалыгы министрлыгында әйтүләренчә, бәйрәм өчен чыршы наратларны махсус үстерәләр. Дөрес, быел күләме азрак. Барлы 9000 ярым әзерләдек. Бу безнең үстерелгән мондый чыршылар наратлар безнең урман плантацияларында, безнең питомникларыбызда, аларның именно шушы яңа ел чыршылары өчен генә дип без әзерлибез. Шуңа табигатькә зыян килми диләр. Алар илдә башланган яңа күренешкә дә кушылырга әзер. Эш шунда ки, Россиянең кайбер төбәкләре чыршы наратларны чүлмәккә утырткан килеш, вакытлыча файдалануга арендага биреп тора. Бәйрәм узгач килеп алалар. Димәк, агач исән кала. В этом году мы заменили елки на отечественные, то есть... Әлеге тармакта 4 ел эшлибез. Быел Россия чыршыларын файдалана башладык. Беренчедән экологиягә файда. Чыршыны киләсе елларда да кулланып була икән, аны ник кисәргә инде? Вакытлы чагына кирәк булган әйберне ник сатып алып торырга? Мәскәү бәяләренә килгәндә 2-3 метрлы чыршы 7-15 мең сум тора. Шундый ук чын чыршы 5-10 мең тора. Чүлмәктәге чыршылар аннан да очсызрак. Әмма чүлмәктә алынган чыршыларның да 4тән эше генә исән кала икән. Казанда да әлеге хезмәт популярлашып килә. Чүлмәкле агачсырап республика питомникларына мөрәҗәгать итүчеләр булган инде. Әгәр дәген гади кеше килеп әйтсә, менә миңа кышка кирәк булачак чыршы, зәңгәр чыршы, нарат, чтобы ул минем 1 ай буе өйдә торсын, алысларын куймады, безнең лесхозлар андый услуга күрсәтергә можытлар. Белдерү сайтларында без чүлмәктәге чыршыны вакытлыча файдалануга биреп тору турында игъланнар очраттык инде. Димәк, сорау булганда тәкъдим итүче дә бар. Рания Абдрахманов, Ринат Сафин, Яңа гасыр каналы. Әлегә шундый яңалыклар иде, кичләрегез матур үтсен, исән-имин булыгыз. Исәнмесез, эфирда хава торышы чыгарылышым. Сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз.
Daniel Master'dan яңа ел бүләкләре. 31 декабрьгә кадәр кухня ясасагыз, бүләккә аш өстәле. Казандагы телефон номеры 267 166. Daniel Master'га һәр клиент кадерле. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бөгелмә Баулы авызына кайда сүрән көн кар явачак, 7 градус салкын. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада аязучан болытлы һава, явым-төшемнәр көтелә, 6 градус. Төньяктан Актаныш, Әгерҗе, Менделеевскида болытлы, кар, 7 градус салкын. Төньяк көнбатыштан Арча, Кукмара, Балтачта кар явачак, 6 градуска кадәр суыта. Көньяк көнбатыштан Болгар-Буа, Чүпрәлдә урыны белән кар явачак, 7 градус салкын. Чистай, Нурлатнамада, Чирмешәндә шулай кар көтелә, 6 градуска кадәр салкын. Төнлә республикабызда урыны белән 10 градуска кадәр суыта. Юлларда бозлауык, сак булыгыз. Доктор Оз федераль шелтәрнең медицина үзәге сезгә операциясыз һәм авыртусыз умыртка баганасы һәм буыннар белән булган проблеманы хәл итүдә ярдәм итә. 12 ел дәвамында Россиянең 10 шәһәрендә клиника табиблар ярдәмендә 39 меңгә якын кеше операция ясамыйча ярдәм ителгән. Пациентларны умыртка аурулары белән еш кына хирургка юллыйлар. Минем умыртка бүсерен алдылар инде. Һәм янә барсы да кабатлана. Арка авырта, көч хәл белән йөрим. Кабат операциягә юллыйлар. Миңа нишләргә? Доктор Ост медицина үзәгендә умыртка баганасын операциясыз роботлар дәваларга булыша. Доктор Остка килегез. Җайлы гына авыртусыз тормышка кире кайтырга мөмкин икәненә инаныгыз. Хәзер үк шалтыратыгыз. Роботлар дәвалавын отышлы бәядән алырга өлгерегез. Новый дилерский центр УАЗ и Форд на Сибирском тракте 59. Спецпредложение для вас. Луидор, Казань. Һава торышы чыгарылышының спонсоры Луидор компаниясы. Луидор компаниясы УАЗ һәм Форд автомобильләренең Татарстандагы рәсми дилеры. Сезне Казанда Сибир тракты 59-нчы йортта Луидор автосалонында көтәләр. Мәркәзебез Казанда булытлы, кар явачак. Көндез 4-6 градус салкын. Җил көнбатыштан уртача тизлектә. Атмосфера басымы төркемеш баганасының 759 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырмача дымлылыгы 92%. Җирнең магнит кырым тыныч. Сезнең өчен яңа бер мәгълүмат. Татарстанның техник инвентаризация бюросы кадастр эшләренең бөтен төрен башкара. Өйгә кереп, яши башлысы гына кала. Телефон 8800 333 14 86. Стойте! Если делать по уму, в БТИ пора ему. Оформление прав собственности на недвижимость. Главное — порядок в документах. БТИ Республики Татарстан. Если делать по уму.